Муса Жәлил күпер. Монда күпер иде. Партизаннар күзәтчесе килде бер төнне. Тавыш-тынсыз үтеп, ул будкага немец часавын үтерде. Аннан соң ул Зифа таш күпергә карап торды, бераз сызланып. Елга көтте. Канлы 3 яшенең яшьнәгәнен сабырсызланып, узакламый каты шартлау булды. Җир тетрәтеп, күпер ишелде. Елга килде. Фашист танкларның кире кайтыр юлы киселде. Әрәмедән кинәт калкып чыгып, партизаннар һөҗүм иттеләр. Ярга кысып, явыз дошман ялын, сөякләрен таптап үттеләр. Таң сызылды. Алсу таң нурында партизаннар күрде елганың. Дошман каны белән кызгытланып, ачу бөркеп кайнап торганын. Тик күзәтче егет күрә алмады. Таң кайтканын туган җиренә. Фашист уты гомерен кискән тәне ятып калды күпер төбендә. Сугыш үтәр. Артык бу җирләргә ерткыч фашист аяк баса алмас. Елгабыздан артык су эчә алмас. Балабызны дарга асалмас. Сугышып алган якты таңыбызны таплатмабыз артык аңардан. Ал чәчәкле алланырыбызны таплатмабыз артык аңардан. Җиңү даны белән таң аттырган бу урында тиздән тагын без. Ярсу елга аша көлеп торган таза, матур күпер саларбыз. Күпернең гранит капкасында чагылдырып ал таң шәүләсен басып торыр күпер күтәртүче партизанның батыр гәүдәсе.